3-ші мәртәбә хатын-кызлар хоккей турниры үтә. Бүген инде уйнаячак Субаш, Түнтәр һәм Салавыш командалары. 3-ші мәртәбә уйныйм. Миңа бу турнир бик ошый һәм һәрбер кызларга уңышлар. Теләп катнашабыз. Көнедә прекрасный шундый мондый чаралар күбрәк булсын иде. Әлеге турнирыбыз безнең Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәмендә һәм шулай ук спонсорларыбыз Илшат Шакиров, Ленар Галиев ярдәмендә үткәрелә. Һәм инде әйтеп китәсе килә тагын бер безнең спонсорыбыз инде ул Зур Zoom компаниясе. Алар безгә фото, видео хезмәтләрен күрсәтәләр. Бик зур рәхмәт аларга.